Эшләгән кешегә бар да бар. Әнә шулай дип буада гомер итүче күптән түгел 90 яшын тутырган Наҗия Габетдинова. Сугыш чоры баласы гомер юлы сикәлтеләрсез җиңел генә үтмәгән. Авырлыклар алдында сынмый сыгылмый, бүгенге көндә яшь буын өчен батырлык һәм сабырлык өлгесе булып яши белә ул. Киләсе сюжетыбыз юбиляр турында. 90 яшь Наҗия апабызга бүген тулды. Наҗия апа тумышы белән Яңа Чәчкап авылыннан эш инесе өчен кайгыртучан апа була ул. Әтиләре сугышта һәлак була. Фронттан нибары 2 хаты гына килә. Әниләре гомере буе колхоз фермасында эшли. Өйдәге эшләр Наҗия өстендә була. Бук ягабыз бук кирпичи бирәни. Иштән артык бирмәй. Шуны ягабыз да диләр. Түәбез дә идәнгә сибеп, идәнне кырып сибеләбез дә диләр. Юа белмибез. Үскәч Наҗия әнисе юлыннан китә, фермага эшкә урнаша. Аннары шәһәргә күчеп, җәмәгать туклануы сәүдә өлкәсендә эшли. Күптән пенсиядә булса да, эшли алуны бәхет дип саный ул. Олусы юк, кемдә барыр имешкә. Алмыйлар. Синнән ни килгән диләр. Бидә җатканча 17 яшендәге кызларны бәреп чыгам, әле эшлим, алмыйлар. Бүген инде энеләре исән түгел. Мин аларның гомерендә яшимдер инде ди әби. Ирен дә иртә җирди. 2 ул таба. Инде бүгенгесе көндә оныклары буй җиткән. Алар әбиләренең тормыш сөючәнлегенә сокланып туя алмай. Минем әбием бик тырыш кеше. Ул тормышында төрле авыр хезмәтләр күргән. Вот шул настайтим. Әби минем күңелле кеше ул. Бик дөрес кеше. Наҗия Габетдин кызын күркәм бәйрәме 90 яшьлек юбилее белән котларга туганнары һәм якыннары җыелды. Матур котлау сүзләре чын күңелдән әйтелгән теләкләр яңгырады. Ягъни ул бер кемне дә әрләми дә, кемнәр ни авырса даруда эчми, именне жатса гына даруны кабул. Былай ул зрәгә генә дару капмый ул. Аңа кирәкми. Потому что мин аны уйлыйм, значит ул дөрес эшли. Шуңа күрә Ходай Тәгаләнең исәнлек бирә. Без инде үзебез менә бишәвиек, әнәтеп ятачак. Алла туз бишәвиек. Монда бит хәзер не ул җиргә юллар бар. Кайтыра китәргә юл юк. Безнең инде газ сервисы булып торды. Кайсы Казанга китә, кайсы башка киткән бу нишкәләр поездга китәргә кирәк. Анда бар кунабыз да, анда бар калганнар кунар, анда китә поездга чыга. Инде кайтыра тәне сәгать 12дә кайтыр вакытта кайта, кайтыра биреп, тагын алар кырып кунадыр инде. Менә безнең газ сервисы булып торды аннары. Анда инде кибеттә чәгәчтен biraz indeletleri olda biteli aşağıda şu epibreyt var ya da katık var. Biraz indi kibit azıkları da aşıysa kiretle. Azıkları da aşıysa kiret. Biz kanikolda kitedik. Ana konak var kiredik. Ona kibit azıkları aşağı koyduğu onlar. Bizden bilemene 33 yıl birge katışıp yaşıyoruz. Nice yıl birge yaşıyoruz. O indi onun sözü Salatoy, altın. Anaga söz etsen de ol ulap tıra. Bu senin onun sözüne birgine cevap edip gel. Ulan şu anada söz çıkmay. O sırrını tutta. O kengәшләтче, аны белән сөйләшсәңме, эшләрен таратылып килә. Кремльдән Наҗия Габетдиновага котлау открыткасын шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Рафис Галәветдинов тапшырды. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.